Xayrlı gün oquşular. Sizni yeniden özümnің dərsimdə görüyümə min bik şadman. Bugünkü dərsim də sizə bik faydalı həm қызықлы bulur deyə ümitlənəm. Bugünkü dərsni biz туған илебезнең матурлыгына шума башлыйбыз. Хәзерге вакытта минем кулымда курчак. Курчакны кешенең кечерәк күчермәсе яки аның макеты дип атарга мөмкин. Укучылар, әйдәгез курчакка карап, сез аның нинди тән өлешләрен атый аласыз? Әйе, баш, муен, куллар, аяклар. Бик дөрес. Куллар һәм аякларны өске һәм аскы очлыклар дип атыйлар. Гәүдәдә нинди өлешләрне аерып буласың? Әйе, укучылар, бик дөрес, күкрәк, корсак, арка өлешләрен аерып була. Сез бу тән өлешләрен күрәсез. Шуңа күрә дә алар тәннең тышкы өлешләре дип атала. Тәннең тышкы өлешләреннән тыш кешедә тагын нәрсә бар соң, укучылар? Тәннең тышкы өлешләреннән башка кешеләрдә тагын эчке органнар бар, укучылар. Кеше тәненең эчке төзелеше күзгә күренми. Әмма галимнәр аны йөзләрчә еллар дәвамында җентекләп өйрәнгән. Алар моны кызык булганга гына түгел, ә кешеләрне төрле авырулардан дөрес дәвалау өчен дә өйрәнгәннәр. Кеше эчендә органнар бик күп. Әйдәгез хәзер шулар белән якыннанрак танышып китик. Иң беренче органнар белән таныша башлаганчы, орган нәрсә ул дигән сорауга җавап бирик әле. Орган организмның билгеле бер эш башкара торган аерым бер өлеше. Хәзер әйдәгез рәсемгә игътибар белән карап, кешенең эчке органнары белән танышып китик. Аларның организмда ничек урнашканын аңларга безгә эчке органнары булган кеше скелеты макеты ярдәм итәчәк. Укучылар, әйтегез әле, сез математика дәресләрендә нәрсәләр эшлисез? Әйе, бик дөрес, мәсьәләләр, мисаллар чишәбез. Ә сезнең үтәгән барлык гамәлләрегез үзләре эшләнәме? Әллә инде алар белән кемдер җитәкчелек итәме? Әйе, укучылар, безнең барлык гамәлләребез белән безнең организмның төп командиры баш мие җитәкчелек итә. Баш мие кешенең барлык уйлары һәм хисләре белән идарә итә. Барлык эчке органнарында дөрес эшләвен белә. Ул безнең ничек сулыш алуыбызны күзәтә. Ничек уйлыйсыз? Кеше күпме сулый алмый тора икән? Әйдәгез без сезнең белән хәзер моны тикшереп карыйк. Минем сигнал буенча сулышыгызны тотыгыз һәм мин сезгә әйткәннән соң сулышыгызны җибәрегез. Булды, сулышларны җибәрдек. Димәк, укучылар, әгәр дә нәтиҗә ясасак, кешеләр сулышсыз яши алмый. Яшәр өчен кешегә сулыш алырга кирәк. Кем белә, без нинди орган белән сулыйбыз? Бик дөрес, без үпкә белән сулыйбыз. Кешедә алар икәү, уң һәм сул үпкәләр. Үпкәләр йомшак, губка сыман конус формасындагы парлы орган. Алар сулыш алуына углекислый газ һәм кислород алмашын тәэмин итә. Укучылар, безнең үпкәләр губкага бик нык охшаш. Без сулыш чыгарганда алар һаваны чыгаралар һәм зурлыклары буенча кимиләр. Ә сулыш алганда
Алар киңәяләр, чөнки үпкәләр һава белән тула. Сулыш алу вакытында без билгеле бер күләмдә һава сулыйбыз. Барысы да төрле һәм үпкә күләменә бәйле. Олыларда ул зуррак, кечкенә балаларда ул кечерәк. Үпкәләребезнең эше турында нинди нәтиҗә ясап була укучылар? Сулыш алганда безнең үпкәләребез киңәя, сулышны чыгарганда алар киресенчә кысыла. Кеше организмы яхшы эшләсен өчен һәркем ашарга тиеш. Һәркем кеше ризык ашый. Безнең организмга эшкәртелгән ризык кирәк. Авызга кергән һәр нәрсә үзләштерелергә һәм канга сеңәргә тиеш. Кайсы органнарның ризык эшкәртү белән шөгыльләнүен кем белә? Әлбәттә, бик дөрес балалар, ашказаны. Ул корсакның өске өлешендә сул якта урнашкан. Ашказаныгызның кайда икәнен күрсәтегез әле миңа. Укучылар, безнең ашказаны шарга бик охшаш. Әгәр дә без аңа өрсәк, ул зурая. Ашказаны да шулай ук, аңа ризык кергәч, ул сузыла, зурая. Ашказанына ни кадәр күбрәк ризык керсә, ул шул кадәр күбрәк сузыла. Ләкин ашказанында ризыкның яртысы гына эшкәртелә. Соңгы эшкәртүне үзенә эчәклек ала. Эчәклекнең озынлыгы 8 метр диярлек. Моннан тыш ашказанының уң ягында корсакның өске өлешендә бавыр урнашкан. Ул эчәккә керә торган ут чыгара һәм ризыкны эшкәртергә булыша. Балалар, хәзер кулларыгызны минем кебек күкрәк читлегенә куегыз. Әйдәгез, әкрен генә утырып, үзегезгә колак салыгыз әле. Эштә нәрсәдер шакыганын сизәсезме? Нәрсә икән соң ул? Әйе, бик дөрес, йөрәк укучылар. Без аны күрә алмыйбыз, әмма кулыбызны күкрәк читлегенә куйсак, ишетә алабыз, тоя алабыз. Йөрәк безнең тәнебезгә кан җибәрә. Ул аны кислород һәм туклыклы матдәләр белән тутыра. Йөрәк нинди була соң укучылар? Без бу йөрәкне баланың күкрәгенә сыйдыра алабызмы соң? Олы кешенекенә? Укучылар, йөрәкнең чын зурлыгы ни кадәр икән соң аның? Кешенең йөрәге аның йодрыгыннан бераз гына зуррак. Кулыгызны йодрыкласагыз, без кемнең йөрәге нинди зурлыкта булуын күрербез. Йөрәк көндез дә, төнлә дә ял итмичә эшли. Ул насос кебек бөтен организм буйлап канны куа. Йөрәк бик мөһим орган. Ләкин йөрәк кебек мөһим органда бер үзе генә эшли алмый. Органнар белән бергә эшлиләр. Орган системаларын булдыралар. Барлык орган системалары бер-берсе белән бәйләнгән һәм бер бөтен кеше организмын тәшкил итә. Ләкин моның турында без сезнең белән киләсе дәрестә өйрәнүебезне дәвам итәрбез. Хәзер әйдәгез әз генә ял итеп алыйк. Мин әйткәннәрне эшләп барыгыз. Елмайыгыз һәм партадагы күршегезгә башыгызны селкетегез. Муеныгызның кайда икәнен күрсәтегез әле. Күкрәгегезне тоегыз. Бер-берегезнең аркасын сыйпагыз. Ашказаныгызны күрсәтегез. Кулларыгызны күтәрегез. Аякларыгыз белән тыпырдагыз. Әфәрин укучылар, булдырдыгыз. Барыгыз да тән өлешләрен бик яхшы истә калдыргансыз. Димәк, дәресебезгә нәтиҗә ясыйк. Кеше тәнен тышкы һәм эчке төзелешләргә аералар. Кеше организмы өлешләрдән, органнардан тора. Сезгә сезнең организмның ничек төзелгәнен, барлык органнарның ничек дөрес эшләвен һәм сәламәт булу өчен яхшы белергә кирәк. Тышкы төзелешкә тыштан һәрбер кеше күреп торган өлешләр: баш, муен, гәүдә, куллар, аяклар керә. Гәүдәдә күкрәк, арка, корсак бар. Эчке органнарга баш мие, йөрәк, кан тамырлары, үпкә, ашказаны, бавыр, эчәклек мисал булып тора. Бер акыл иясенә кеше өчен нәрсә мөһимрәк, байлыкмы, әллә данмы дип сорау биргәннәр. Бу акыл иясе байлык та, дан да түгел дип җавап биргән. Кеше өчен иң мөһиме сәламәтлек дигән ул. Сәламәт хәерче кеше бай авыру кешедән
бик күпкә бәхетлерәк дип җавап биргән ул. Укучылар, акыллы кешенең сүзләрен тыңлагыз. Үзегезнең сәламәтлегегезне кайгыртыгыз. Сәламәт булыгыз. Шуның белән мин дәресемне тәмамлыйм. Мин сезне практика эшендә көтеп калам. Сау булыгыз.